Biz barchagызga da xayrli kunlar tilab, ekranlar oldina Zor Shirkli avulында туып үскән. Бүгенге көндә Кузнецк шәһәрендә гомер сөрүче Дания Аббас кызы Махмутованы чакырып алабыз. Бүген 6 гыйнвар көнне ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны 2 тума энесе Наил, тормыш иптәше Мәрьям, балалары Усман, Үмәр һәм Ислам котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Туганнар адәм баласына шатлыкта бергә сөенер өчен, кайгыларда көенер өчен бирелә торгандыр. Менә инде 21 ел элек Наилем белән гаилә кыргач мин дә Дания апабыз белән таныштым, дип башлаган сүзне Мәрьям. Шул кадәр тыйнак, сабыр, акыллы һәм тырыш хатын-кыз минем өчен бик тиз кадерле кешемә әйләнде. Бер тума апа сеңел сыман яшәп, беренче сирдәшемә, олы киңәшчемә әйләнде ул. Дания апаның кайсы ягын гына алмыйк, барысы да таң калдыра. Ул Рөстәме өчен олы хәрефтән ана булып гомер сөрә. Барлык туганнары өчен олы җанлы, киң күңелле, һәр чак ярдәмгә ашыгучан кардәш. Аның уңган куллы хуҗабикә булуына да таң калырсың. Һәр вакыт, кайчан барма, ачык шат йөзе белән каршы алып, тәмле нигъмәтләре белән табын төзеп, кунак итә ул. Эшендә дә ул хөрмәт ителгән хезмәттәш. Дания апабыз 50 яшь ул кеше гомеренең уртасына җитеп, инде узган елларына бәя бирә торган матур бер чак. Без сине шушы биеклеккә җитүең белән кайнар котлыйбыз. Алда да Аллаһ Тәгалә биргән көннәреңдә бары бәхет шатлыкка күмелеп, балаңның игелеген, якыннарыңның кадер-хөрмәтен күреп, яшәргә насыплар булсын. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Котлы булсын олы туган көнең. Зур шатлыклар каршы алсыннар. Әгәр булган булса борчуларың үткән тормышыңда калсыннар. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап. Безнең өчен бәхет син булгач. Якты кояш, гел елмайып шулай, сипсен нурын алсы йөзеңә. Уза гомер диеп, моңайма син, ерак әле гомер көзеңә. Хөрмәтле Дания Аббасовна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә табып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны кичи кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булып татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә табып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны кичи кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен. Җиңел бергә кайгыларны, шатлыкны да тик бүлешкәч ул бик татлы. Алыштыра алмый якты бу дөньяда, беркем дә ул туган дигән бөек затны. Туганлыкның хисләренә табып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны кичи кисмәсен,
Күңел сылытырлык ачы җилләре исмәсен, туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел сылытырлык ачы җилләре исмәсен.